Саумы мәктәп тагын 2 көннән яңа уку елы башлана. Татарстан радиосының иртәнге турдан туры эфиры мәгариф темаларына багышланды. Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин уку елына әзерлекнең торышы, яңартылган мәгариф стандартларындагы яңалыклар, яңа ачылган мәктәпләр, мәктәпкә чәештәге балалар учрежденияләре, иминлекне саклау өчен җиһазландыру һәм ковидтан саклану чаралары турында сөйләде. Август конференциясе бердәм дәүләт имтиханнары йомгакларына аерым игътибар итте. Радио тыңлаучыларның, укытучы һәм тәрбиячеләрнең абруен көчәйтү, ата-аналарның җаваплылыгын арттыру. Яшь буында ватанпәрвәрлек тәрбияләү юнәлешендәге сорауларга җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илсур Гәрәевич, хәерле иртә. Хәерле иртә, исәнмесез? Мәгариф учрежденияләре уку елына ничек әзерләнде? Яңа уку елына мәгариф учрежденияләренең әзерлеге яхшы. Әйткәнемчә, безнең җәй буе шушы яңа уку елына әзерлек эшләре дәвам ителде. 344 объектта безнең ремонт эшләре алып барылды. Шуларның 67-сендә сез аны беләсез инде, федераль үзәктән акча бирелде 2 миллиард 300 миллион сум. Миллиард ярымы безнең республика тарафыннан бирелде. Бу мәктәпләрдә 14 юнәлеш буенча әйтергә кирәк, шушы ремонт эшләре алып барылды. Хәзерге вакытта ремонт эшләре тәмам. Мәктәпләр әзер. Һәр мәктәп үз балаларны көтә. Әлбәттә, монда укытучылар, әти-әниләр барсы да инде исән-сау яңа уку елын башлап җибәрергә әзер. Иминлекне саклау җиһазлары белән тәэмин ителеш ничек? Узган елдан безнең инде бу эш башланды. Хәзерге вакытта менә шушы мәктәпләрдә, балалар бакчаларында балаларның сәламәтлеген, аларның иминлеген саклау йөзеннән капиталь ремонт булган мәктәпләрдә коймалар алышынды. Аннан соң яңадан камералар куелды. Яңадан менә шушы бер тапкыр тикшерелеп каралып чыгылды. Кнопкалар дип әйтик, алар безнең һәр мәктәптә бар. Әгәр дә нинди булса, һәр килеп чыга икән кнопкага басу буенча. Нәгъмән видеокамералар һәм паспорт, куркынычсызлык паспортлары, аннан соң эвакуация планнары бөтенесе әзер. Алар буенча әлбәттә бу яңа уку елына әзерлек эше алып барылды. Иң мөһиме безнең мәктәпләрдә балаларның сәламәтлеген саклау, әле бит ул паспортлар, эвакуация планнары булу гына түгел, ул безнең һәрбер әти-әнинең, һәрбер баланың, укытучының, мәктәп җитәкчелегенең үзенең эшенә, үзенең укыган җиренә яхшы итеп карауы, әйтергә кирәк, бик сизгер булуыннан тора. Шуңа күрә без яңа уку елында мәктәпләрдә менә бу юнәлештә эшне тагын да көчәйтергә тиешбез. Иң мөһиме, мәктәп территориясенә чит кешеләр кереп, алар мәктәптә йөрергә тиеш түгелләр. Бар тик балалар һәм әти-әниләр генә. Ковид укыту процессына тискәре йогынты ясамасмы? Пандемия бер кайда китмәде. Белгәнегезчә, ул күпмедер җәй айларында юкка чыгып торды дип әйтик, соң инде кимеп торды. Хәзерге вакытта аның грибы да килеп чыгып тора, ОРВИсы да, башкалары да. Шуңа күрә без барбыз да менә узган уку елында эшләгән кебек фильтрлар иштырабыз. Һәр мәктәптә алар безнең бар. Маскалар куллану, фильтрлар аша үткәрү. Әгәр дә укучы яисә укытучы температура белән килә икән мәктәпкә, борыннан ага икән, ул чиракта без аны кире кайтарып җибәрергә тиешбез. Менә шундый формада гына без мәктәпләргә килгән балаларның һәм укытучыларның сәламәтлеген саклау өстендә эшне алып барабыз. Бу үзен аглаган бер чара һәм ул быел да шул формада булырга тиеш. Иң мөһиме, без сакланырга тиеш. Бу инде безнең классларны чистарту, юу, аннан соң форточкаларны ачып, тәрәзәләрне ачып, җилләтү һәм башка эшләр. Алар башта безнең билгеле һәм алар һәр көнгә мәгълүм эшләр. Яңартылган мәгариф стандартларының үзенчәлекләре нәрсәдә? Быелгысы уку елында безнең 1 һәм 5 сыйныфларда яңартылган мәгариф стандартларына күчү була. Белгәнегезчә, ул безнең узган уку елында кабул ителгән иде инде. Без 50 мәктәптә бу стандартлар буенча эшне алып бардык. Хәзерге вакытта кадрлар әзерләнгән, укытучылар үзләренең квалификацияларын күтәрделәр. Безнең бу дистанцион формада укуда булды, булай килеп тә уку булды. Моның әллә нинди куркынычлыгы юк, чөнки иң мөһиме, без бу яңартылган стандартларда
тәрбиягә игътибарны бирергә тиешбез. Тәрбия мәсьәләләре турында күпме генә әйтсәк тә, әгәр дә без аны урыннарда, мәктәпләрдә, бакчаларда, аннан соң инде әйтергә кирәк, һөнәри белем бирү учреждениеларында җиренә җиткереп эшләмибез икән, моның бу кәгазьдә генә кала торган бер булачак. Шуңа күрә телләрне укытуында каралган, безнең татар теле ул дәүләт теле буларак укытылу мөмкинлеге бар. Моны әти-әни үзе сайлап ала. Безнең татар әти-әниләренә әйтәсе килгән киңәшебез, фикеребез шул. Иң беренче чиратта татар телен туган тел булып укыткан әти-әниләр шул ук юнәлештә калырга тиешләр, укытсыннар, тәрбия алсыннар, телгә булган мәхәббәтне арттырсыннар. Моның өчен бөтен шартлар бар. Без быелгысы уку елында, әзерлек чорында, менә җәй аенда күргәнегезчә, укытучылар белән, аннан соң балалар бакчалары мөдирләре белән, әйтергә кирәк, мәгариф хезмәткәрләре белән 16 августта гына үткәрдек. Яңадан бик зур форум телләр буенча, анда төрле мастер-класслар күрсәтелде. Хәзерге вакытта яңа уку елына яңартылган стандартлар буенча уку өчен шартлар барысы да бар. Күп кенә программалар федераль исемлеккә кертелгән, әти-әниләргә куркырга һәм үзләрен шөбһәгә салырга бернинди нигез юк бүгенге көндә. Илсур Гәрәевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин белән әңгәмә карадыгыз.